Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Bizning kishilarning сөйләшүләре үз ара. Нәрсәдән башланып китә? Әлбәттә инде исәнләшүдән, сәлам бирүдән. Менә бүген шушы сәлам бирү, исәнләшү турында бераз сөйләшеп алыйк әле. Нинди сүзне кулланырга исәнләшкән вакытта? Кайчан исәнләшергә кирәк? Аның урыны бармы? Яки ике чит ят кеше, ир белән хатын-кыз очрашканда ничек исәнләшергә тиеш? Инде мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям янына бер сахаба килә дә аңа сәлам бирә. Хәерле иртә сиңа ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Мин бу сүздән дә яхшырак сәлам сүзен беләм" ди. Ул да булса: "Ассаламу алейкум". Ягъни сиңа тынычлык, иминлек булсын дип тәрҗемә ителә бу. Ул гына түгел, "Ассаламу алейкум" дигән сүз синең белән Аллаһы Тәгалә булсын дип тә тәрҗемә ителә. Чөнки ассалам Аллаһы Тәгаләнең бер исеме. Шуңа күрә бу сүздән дә хәерлерәк исәнләшү сүзе юк. Ләкин ассаламу алейкум дип исәнләшергә ярый, бары тик мөселман кешеләре белән генә. Әгәр мөселман кешеләре түгел икән, ул вакытта исәнмесез, хәерле иртә, добрый день, привет, пока шундый сүзләрне куллану хәерлерәк. Инде мөхтәрәм кардәшләр, ике чит ят кеше очрашса, бигрәк тә мәсәлән ир белән хатын-кыз, икесе дә мөселман. Кем сәлам бирергә тиеш? Бу очракта алар бер-берсенә сәлам бирмәсәләр, хәерлерәк булып санала. Игътибар итегез әле. Ни өчен? Үзара сөйләшү, аралашу дәвам ителмәсен өчен. Чөнки алар бер-берсенә ят кешеләр. Ләкин сәлам биргән вакытта ир кеше сәлам бирсә, мәсәлән, галим кеше булыпмы, улы кеше булыпмы, ул вакытта хатын-кыз җавап бирә. Ләкин хатын-кыз беренче булып сүз башламый. Ягъни ир кеше беренче булып сәлам әйтергә мөмкин. Я булмаса, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә галим кеше килеп керә икән, мәсәлән, ниндидер җәмәгатькә, анда хатын-кызлар булса, кулын биреп кенә сәлам итәргә мөмкин. Ягъни сүз белән әйтмичә. Мөхтәрәм кардәшләр, инде ир белән хатын-кыз бергә күрешкәннән соң, кул биреп исәнләшү бөтенләй ислам динендә юк. Бу ярамый торган эш. Шуңа күрә дә чит ят ир белән хатын күрешкән очракта бары тик сүз белән генә исәнләшергә мөмкин. Кул биреп исәнләшү ярамый, гынах булып санала. Менә ике ир кеше яки ике хатын-кыз очрашканда кул биреп исәнләшү савап. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Кул биреп исәнләшкән вакытта, бер кулымны икенче кул белән кыскан вакытта ди, кешенең гынахлары кыйыла" ди. Менә бу инде бары тик савап кына. Әгәр кешеләр якын икән, ул вакытта алар кочаклашып та исәнләшергә мөмкиннәр, шулай ук ике ир кеше яки ике хатын-кыз. Бу очракта да аның савабы күбрәк була. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук сәлам бирергә мөмкин теләсә кайсы очракта, иллә мәгәр мәдрәфтә, мунчада сәлам бирелми. Ассаламу алейкум дип әйтелми. Ләкин бар тагын шундый урыннар сәлам бирү кымачауларга мөмкин. Мәсәлән, мәчеткә килеп кирдеңдә, кеше вагаз тыңлап утыра, Коръән укый. Бу очракта шапырт кына килеп утыруың хәерлерәк. Бөтен мәчеткә яңгыратып ассаламу алейкум дисәң, кем дә булса сиңа җавап бирергә тиеш, ул үз эшеннән бүленергә мөмкин. Я булмаса, намаз бара, вагаз вакыты, хутба, мәсәлән, җомга вакыты, бу вакытта да сәлам бирелми. Я булмаса, мәсәлән, дәрескә килеп керәсең, соңга калып, укытучы дәрес бирә, монда да исәнләшелми, шапырт кына кирип утырыла. Чөнки сәлам бирү сөннәт, ягъни саваплы эш. Ләкин сәлам бирмәсәң гынах булмый. Менә сәламгә җавап бирмәсәң гынах була. Шуңа күрә дә шушы гынах булмасын дип, кемдер сиңа сәлам биреп, үзенең мөһимрәк эшеннән, дәрес алудан, гыйбадәт алудан бүленергә мөмкин. Мөхтәрәм кардәшләр, динебез буенча шундый бер үзенә күрә иерархия бар. Мәсәлән, атта булган кеше җәяүле кешегә сәлам бирергә тиеш. Җәяүле кеше утырып торган кешегә, утырып торган кеше яткан кешегә сәлам бирергә тиеш. Шулай ук килгән кеше сәлам бирергә тиеш мәҗлестә утырган кешеләргә. Үзенә күрә шундый бер тәртибе бар. Улы кеше сәлам бирергә тиеш яшьрәкләргә, кечерәкләргә. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр шулай ук үзенә күрә бер иерархия. Һәм моны үтәү, шушыны эшләү, ул инде
тәртип кертә исәнләшүгә. Инде урынны урынсызга, шулай ук теге кирәккә кирәкмәгәнгә дә сәлам биреп, я булмаса яхшы эш эшлим дип уйлап йөреп, син кай вакытта начарлык та кылып куярга мөмкинсең. Һәрбер изге матур эшне дә матур итеп эшли белергә кирәк. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.